Асыл кеше алтын дип үлмәс, халкым дип үләр. Әссәламәгаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләр, хөрмәтле кунаклар, кадерле телевизор караучы тамашачыларыбыз. Без сибелгән, без таралган, ләкин без бердәм. Татар халкы көн күрмәгән, мәгарифен, мәдәниятен таратмаган төбәк юктыр ул. Бүген безнең башваткыч тапшыруында кунакта Чувашия өлкәсеннән килгән татарлар. Әйдәгез, аларның үзләре белән якыннан таныштырам. Беренче кунагыбыз Ялкын ансамбле солисты София Павлова Фәйзрахманова. Икенче катнашучыбыз Чувашия татарларының милли мәдәни автономиясе рәисе Хәйдәр Сафиуллин. Һәм инде өченче кунагыбыз Чувашиянең татар автономиясе вәкиле Эльмира Баһаутдинова. Хөрмәтле уенчылар, хуш киләсез башваткыч уенына. Без инде уеныбызны башлап җибәрербез, тик шулай да уенны башлаганчы аның кагыйдәләре белән танышып китсәк уңайрак булыр. Менә бу экранга шакмаклар килеп чыгачак. Шакмакка 20 сорауның җавабы яшерелгән. Аңлавыгызча, соравы миннән, җавабы сездән булачак. Җавап дөрес булса, мин сезгә бер балл тапшырачакмын. Ә, шунысын да әйтеп китәргә кирәк, башваткыч уенында гадәттә бер авыр сорау да кулланыла. Әгәр дә сез авыр сорауга җавап табасыз икән, сез 2 балл иясе булачаксыз дигән сүз. Башваткыч уенының яңа кагыйдәләре буенча бүген сорауны мин сезгә түгел, Сез миңа яңгырата аласыз бер сорау. Әгәр дә бу бер сорауга җавапны мин беләчәкмен икән, миңа бер балл биреләчәк һәм мин бу баллны э, уенның азагында үзем теләгән уенчыга бирү хокукына ия булачакмын. Әгәр дә инде мин җавапны белмим икән, миннән бер шигырь яки бер җыр музыкаль бүләк яңгырарга тиеш була. Шунысын да әйтеп китик, башваткыч уены шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген уенда катнашкан һәрбер уенчы да бик тә матур һәм истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Ә бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе әзерләде. Башваткыч уенында иң күп балл җыйган уенчы башваткыч уенының җиңүчесе булып таныла һәм уенның кагыйдәләре буенча җиңүчегә супер уен тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга теләк белдерәсез икән һәм супер уенның соравына дөрес җавапны яңгыратасыз икән, Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләк автомобильне дә бүген Чувашиягә алып кайтып китәсез дигән сүз. Менә шулай. Димәк, уеныбызны башлап җибәрәбез. Беренче сорау өстән аска, икенче сан 5 хәрефтән торган сүз. Яна торган әйбер өстендә күтәрелгән ут телләрен атыйбыз бер сүз белән. Менә нәрсәдер яна, Эльмира ханым. Ялкын. Ялкын дип атала. Җавап дөрес, Эльмира ханым, бер балл. Чебоксар шәһәрендә янып, ялкынланып Яшәүче татарларыбыз, белүемчә, Суфия ханым, сез э, Ялкын ансамблен оештырган кешеләрнең берсе. Ансамбль түгел иде ул вакытта. Без биш кеше татар хатыннары җыелып, шундый, э, ну, мәсьәлә чыктык. Менә урыслар җырлап җырлыйлар, аларның ансамбльләре бар, ә татарлар безнең юк. Әйе. Ул вакытта Хайдар Абдулбариевич э, безнең ни, председатель автономии булып сайланды. Хәйдәр э, Абдулбариевич э, шунда килде дә, шул кичә вакытында. Менә Гүзәл Шакуровна, ул җырчы, бик матур җырлый, действительно матур җырлый. Ул сезне ала. Менә и без шул Гүзәл белән, Гүзәл Шакуровна Федорова, аның белән эшли башладык. Вот. Ну, шунда анда уже ансамбль. Әйе. Аннары ничә өч елдан, име? Өч елдан безгә бирделәр ни? Звание, Народный ансамбль татарской песни города Чебоксары. Безне таный башладылар, безгә килә башладылар, авылларга чакыралар безне, чуваш авыллары. Менә шунысын әйтәм, әйтәсем килә. Чуваш авыллары ел саен без җәй, бөтен җәй, өч ай без почти чуваш авылларында аларга концерт, конкурсларда йөрибез. Э, Мариэлда булдык, Крымда булдык, Алтын Майданда. Яшьрәкләр алар Осетиягә э, бардылар, анда җырак без бармадык инде, ни олырак кешеләр. Халык э, ансамбле исемен алганнан 10 ел инде бик матур иттереп димәк хезмәт итәсез, иҗат итәсез. Әле 10 ел белән генә тукталып калырга язмасын, София апай, бик матур иттереп эшләргә насыйп булсын. Татар халкын, татар милләтен башка төбәкләрдә дә шулай танытып йөрергә насыйп булсын сезгә, яме? Бер алкышлап җибәрик әле. Яхшы, җәмәгать, алга таба барабыз. Чираттагы сорау сулдан уңга бишенче сан, алты хәрефтән торган сүз булыр. Гарәп теленнән туу дигән не аңлата әлеге сүз. Туу. Бу көнне сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаху галәйхи вә сәлам дөньяга килгән. Хәйдәр әфәнде? Мәүлид. Мәүлид бәйрәме, Мәүлид көне җавап дөрес. Хәйдәр әфәнде бер балл сезнеке. Безнең инде э, татар э, милли мәдәнияте белән э, дини нәзрияте бергә, һаман бергә эшләп бара. Без Ураза айларында да, авыз ачтыруларында да, корбаннарда да корбан чалып, быел ике сыр чалып, әләшеп бирдек корбанда. Мәчетләргә әләштек. Самый күбе нидә чит илдән килгән студентларга эцә, икшәр, эцәр кило әләшеп чыктык. Аларга алар да шатландылар бигрәк каты. Дин нәзарәте безнең эшли. Бик каты яхшы алып бара эшләрне. Без дә әкертен генә татар милли мәдәнияте дә яхшы яхшы эшләп барабыз. Бергә-бергә дип әйтәсегез килә. Альхамдулиллаһи, бергә-бергә эшләп барабыз. Ярар, менә татарлар күп яшиме? Урмай авылында, Шыгырдан авылында туу күп республикада, республика безнең шул татар авыллары белән үзләренең планнарын үти, үти дия була. Димәк, иң күп яшь татарлар яшәүче төбәкләр ул да булса менә шушы Шыгырдан, Урмай, Тукай. Тукай районнары дип әйтсәк буладыр. Тукай ниләре, авыллары, Урмай, Тукай, Озын Куак, Сыгыт, Бишит авыллары, алар зур, зур Кызыл Чишмә авыллары, зур авыллар, алар иске карт авыллар безнең. Татарлар булып калыйк, татар телендә сөйләшик. Амин. Алга таба дәвам итәбез, җәмәгать. Мин әйткән идем авыр сорау хакында. Менә шушы авыр сорауга килеп җиттек без сезнең белән. Өстән аска беренче сан, 5 хәрефтән торган сүз булыр. Э, җавапны тапкан уенчы 2 балл иясе булачак дигән идем, хәтерләсәгез. Э, димәк, соравы болайрак. Шәрыкның мөселман халыкларында традицион музыкасы. О, Хан сарайларында, югары катлау даирәләрендә еш яңгыраган бу. Аксөякләр арасында бу традиция юкка чыккач, дини тормышта Коръәнне көйләп уку өчен кулланыла башлый. Менә Коръәнне көйләп уку. Совет чорында әлбәттә инде башкарылмый. Әлеге сәнгать халык традицияләрендә Коръән уку осталыгының иң мөһим үрнәк күрсәткечләренең берсе булып кала. Мәкам. Мәкам. Менә монысы дөрес. Хәйдәр әфәнде, җавап дөрес. 2 балл. Мәкам. Димәк, җәмәгать, чираттагы сорау сулдан уңга 7 сан 5 хәрефтән торган сүз. Мәкаль яңгыратып карармын, анда бер сүз төшеп калган. Э, бу сүзне белергә кирәк. Менә шушы сүз, мин аны кем дип әйтермен, кем батырып әйтмәс, батырып әйтсә кайтмас. Кем хакында сүз бара? Эльмира ханым? Батыр. Батыр. Җавап дөрес, Эльмира ханым, бер бар. Якыннанрак танышыйк әле үзегез белән сез, э, тумышыгыз белән, чыгышыгыз белән кайсы яклардан. Эльмира ханым, башлыйк сездән. Мин үзем Матур табигате булган Буа районы Югары Лаучы авылында туып үсеп, инде 31 ел Чабаксар каласында тормыш итәм. Иптәшем белән ике ике ир бала тәрбияләп үстердек, ике бала. Һәм менә ел жарым инде кечкенә оныгыбыз туйды. Кыз бала менә. Ике малаем да минем үскәндә иң беренче сүзләре булып әни, әти, әби, бабай булды. Укырга чыгып киткәндә бисмиллаларын калдырмыйлар иде. Зур улым да 30 яшенә җитеп, татар кызы таба алмады үзенә жараканны. Сөйгәне булгандыр, но дин үзенекен тартты. Мәскәүгә китеп, 5 ел торгач, чип-чиста татар кызы табып, шунарга, шуның белән тормыш итә башлады. Шуның өчен шатланганыбыз, вот шундый. Үзебез дин сакланып калсын диебез, үзебез телебезне саклыйсы иде. Чыннан да динебез һәм телебез э, ул бары тик гаиләдә саклана дип әйтү дөрес була торгандыр бу очракта. Шулай бит. Әгәр дә без гаиләдә татарча сөйләшәбез икән, дин э, тәрбиясен гаиләдә алып барабыз икән, чыннан да җәмгыятькә дә бу бирелә, җәмгыятьтә дә бала үз телен, үз динен югалтмый дип әйтсәк дөрес була торгандыр. Бу якларында туып үстек дидегез дә, ничек барып эләктегез соң менә шул якка? Безнең авыл, Югары Лачы авылы, э, Яльчик, Чувашиянең Яльчик районы белән Чиктәш. Чиктә, да. Анда Яльчик районында ике татар авылы бар, Сирилә и Яңа Бикшик. Әлбәттә, аларның татар концертлары, татар кызлары белән танышсылары килә. Бер э, вакыт татар э, Казаннан театр килде. Без бит инде кызлар клубка төшәбез. Э, чит авыллардан, күрше авыллардан җегетләр килә. Тезелеп бастык барыбыз да. Кем керә, сайлыйбыз, караштырга алабыз. Булачак ирем кереп басты да, карап торам, ул да миңа карап тора. Күршегә. Әйтәм, бусы минеке буладыр инде. Шулай диештек тә, концерт, кино, э, театр бетте. Өйгә кайтыр вакыт җитте. Шуннан соң 9 класста идем. Яз көне салкынча, теге җылы клубтан чыгып, өйгә нигә кай урамга, салкын урамга чыккачтын, салкынча булып китте. Арттан килеп берсе зур гәүдәсе белән кочаклап алып, бөтен тәннәрем чымырдап, аяк бармакларына кадәр җылынып киттем. Әйләнеп карасам, шул булачак ирем. Вот шул көннән бирле инде 32 ел без бергә. О, әйдә сәламнәрне җиткереп карыйк әле. Гаиләгезгә, балаларыгызга, хәләл җефетегезгә һәм кечкенә оныкка башваткыч тапшыруыннан Эльмира ханымнан кайнар сәламнәр, җәмәгать. Эльмира ханым, бик рәхмәт сезгә. Бик матур, бик үзенчәлекле танышу тарихында искә алдык әле бу тапшыруыбызда. Хәйдәр әфәнде, әңгәмәбезне сезнең белән дәвам итсәк иде. Чувашиядәге Урмай дигән атаклы авылда туып үстем. 20 ничә яшендә, 21 яшендә идем бугай, или 2 яшендә идемме, чыгып киттем Чабаксарга, укырга керергә дип, укырга дип. И шуннан Чабаксарда калдым, укып чыктым, төзелештә эшләдем. Аннан инде менә 2000 елдан дөньялар үңгәрде, китергә туры килде Мәскәүгә эшләргә. Анда өч ел эшләп Шелковода мәчет төзедек. Аннан кайттык та Фәрит әфәнде безне тартып алды. Нигә? Чебоксарда мәчет төзергә, андагы мәчетне төзеп бетердек. И шулай мине общественный эшкә кереп киттем мин шуннан соң. Дин, диндә дә Фәрит белән бергә һаман-һаман культура, куеп эшләдегез. Да, культурада да бергә эшләдек, сабантуйларны бергә үткәреп, эшләрне менә хәзер Фәрит Абдуллович китте. Минем өскә калды. Мин мин әкертен генә алып барам, ничек хәлемнән килә. Әйе. Инде менә чыннан да Фәрит әфәнденең исеме чыккан икән, урыннары җәннәттә булсын дип телибез. Һәм инде менә миңа шәхсән үземә монда Фәрит әфәнде карап торган шикелле, бик матур гына китапчык дип карап торам. Фәрит әфәндене озатканнан соң, Фәрит әфәндене белүче кешегә хат җибәрдек, язып җибәрегез әле безгә Фәрит әфәнде турында нинди истәлекләр истәлекләрегез бар дип. Шул истәлекләрне барысын җыеп, без аны нигә бер китап итеп чыгардык инде. Аңа багышланган бик матур гына китапчык бүген башваткыч тапшыруында күчтәнәч буларак килгән. Шуңа күрә инде без аны кабул итәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Чыннан да Фәрит әфәнденең рухы шат булсын. Суфия ханым, инде сезнең белән дә якыннанрак танышыйк. Үзегез кайсы яклардан сез? Кайсы як чибәре булдыгыз? Мин мондагы татар кызы. Мин Казан кызы дип йөрим инде Чувашиядә. Болай мин Мамадыш районыннан, Зверосовхоз, поселок Зверосовхоз, беләсез инде, Пушнина, шуна, шуннан. Аннан, Аннан ничек барып эләктегез? Монда барып эләктем, минем Чебоксарда апам укыды, партшколада аны җибәрделәр. Ә без җыйнабыз кызлар белән, 18 яшь тулды, комсомольский путевка, то тегендә, то монда, кая барырга белмибез. Әнигә, конечно, әни җылап утыра, видимо, и нигә апага язган. Менә шулай-шулай Суфия әллә кайларга җыена, китәсе килә. Ну, апа язган. Бер кая җибәрмәгез, менә монда китәсе килә икән, монда минем янына килсен. Шулай итеп, өч кыз без җыелдык та, бер өч иптәш кыз Чебоксарга килдек. Апа укып бетерде дә ул китте. Без калдык. Чапаевский завод бездә бар. Шунда эшкә кердем. Вот. Аннан соң кияүгә чыктым. Ну, Һәм шуннан җырлап йөрисез инде? Һаман, һаман җырлыйм әле. Җырлап ачыла күңел, җырлап ачылмаса күңел мәңге ачылачак түгел дип юкка гына әйтмиләр дә, Софья апа, шулай бит, име? Шулай. Инде рәхәтләнеп җырлыйбыз дидегез, әле дә җырдан туктый алган юк дидегез. Башваткыч тапшыруына Иманым Камил бер җыр алып килгәнсездер әле. Алып килдем. Димәк, тамашачылар белән тыңлыйбыз. Нинди җыр? Үз илемдә дигән бик матур, бик яраткан, мин әз генә барыбер тансык бар, үз илемдә мин күптән киттем инде, 60 яшь була мин үз авылымнан киткәннән. Но барыбер анда беркем дә юк инде хәзер, туганнар да юк, иптәшләр дә юк, җөрәк тарта барыбер. Җан тартмаса да кан тарта дигән. Шуңа күрә менә шул җырны мин. Кайсы вакытны җылап та куям җырлаганда. Әйдә, рәхәтләнеп тыңлыйк әле. София апа, рәхим итегез. Язда сайрый, көздә сайрый, бер нәни кош бакчамда. Шул кошны сагынып кайтам, кая гына барсам да. Шул кошны сагынып кайтам, кая гына барсам да. Исем китми читтә үскән әфлисунга, бананга. Ачы булса да гашыйк мин миләш белән баланга. Ачы булса да гашыйк мин миләш белән баланга. Мин гашыйк илемдә үскән талларның барчасына. Үз илемдә ямьле миңа бәрәңге бакчасы да. Үз илемдә ямьле миңа бәрәңге бакчасы да. Гөлшат Зайнашева сүзләренә Сара Садыкова иҗат иткән Үз илемдә җырын София ханым бүген сезгә, тамашачыларга бүләк итте. Ә аңа гармунда ярдәм итте Рәзил Шәрәфетдинов. Ә без София апага бер баллны бирәбез инде. Чираттагы сорау сулдан уңга, 8 сан, 4 хәрефтән торган сүз булыр. Океанга коймаучы иң озын елга. Океанга коймый бу елга. Ләкин иң озын елгаларның Идел. берсе Идел елгасы. Җавап дөрес, Эльмира ханым. Чабаксарның кырыеннан үзенең сулары тутырып, киң елга Идел елгасы ага. Шәһәргә килгән кунакларны без, әлбәттә, шул Идел кырыена алып барабыз. Яңа причал, матур-матур ак пароходлар килеп туктыйлар. Әле Ялкын ансамблендә мин дә җыргән, ничә, 10 ел җырдым. Даже пароходларда килгән кунакларны җыр белән дә каршы алган бар. Менә бит. Әйе. Үзебезнең телдә, татар телендә, татарча җырлап. Әйе, татарча аңлыйлармы, аңлыймы? Ну, татарның моңлы көенә басып-басып бииләр иде, биетә идек, шаккаттыра идек чит ил кунакларында. Татар халкы кайда да югалып калмый инде, Югалып калмый, әйе. Үзебезнең танытасы килә, белдерәсебез килә, әлбәттә, конечно. Һәм шуңа күрә дә сез бүген башваткыч тапшыруында, җәмәгать. Алга барабыз, чираттагы сорау. Сулдан уңга 6 сан, 6 хәрефтән торган сүз. Арыслан мәгънәсенә ия булган ир-ат исеме. Мәгънәсе буенча арыслан дигәнне аңлата. Җавабын төймәгә басып яңгыратырга кирәк була инде. Хәйдәр әфәнде. Хәйдәр. Хәйдәр, әлбәттә, монда инде башка җавап була да алмый. Җавап дөрес. Инде менә Чувашиянең татар милли мәдәни оешмасын шактый еллар җитәклисез булып чыга. Тагын нинди мәдәни чаралар, нинди чаралар оештырыла менә зурдан кубып дип әйтик инде, ил күләмендә, бәлки республика күләмендә, авыл күләмендә тагын нинди чаралар оештыру белән шөгыльләнәсез? Нәрсә белән янып яшисез бүгенге көндә? 3000 бит артык архивный документлар җыйдык. Аларның бер меңгә якынысы күчерелде, нидән старый русскийдан күчерелде. Урмай авылының тарихының тарихының китабы язылып бара. Икенче китап хәзерләнә. История татар Чувашской республики дигән. Татарлар, Чувашия татарларның безнең алар служилый татарлар булган. Аларның историяләре бик төпле, бик тирәнгә китә. Бик тирәнгә киткән. Шул 1640 40 елга җиттек инде без. Ә алар килгәннәр, ниләр, кайсы авыллар килгәннәр? Сиргач ягыннан, кайсы авыллар килгәннәр? Кадым ягыннан, кайсы авыллар килгәннәр? Темниково ягыннан, Шацкий ягыннан, Алатырь ягыннан. Алар күп авыллар, мына йөреп айланабыз без, йөрибез авылларда. Каждый, һәр авылның үзенең холкы бар. Әйе. Бер аны аңнам, мына ошамаган. Урмай Шыгырданга ошамаган, Шыгырдан Урмайга ошамаган. Ә без аларның ниләрен, ошаганнарын барып нидә табып кайтабыз, Сергач районында табып кайтабыз. Бер килеп эләктек Мәдәнә дигән авылга. Урмай халкы җыри, вис. Мәзеткә кердек тә, барысы да урмайлар. Әйе. Төсләре дә урмайныкына, сөйләүләре дә. Даже урмайлар кебек подкалывать итәләр. Мин әйтәм, болар кая? Аннан мына таптык, шулай әйтәбез. Өченче китап История татар города Чебоксар. Мына хәзер безнең Чебоксарда 5000 татар яши. Күп белдекле ниләр татарлар бар, шәхси татарлар күп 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 эшли. Әле эшегез күп икән, эшлисе эшләрегезне матур гына иттереп башкарып чыгарга насыйп булсын һәм бик матур иттереп татар халкына, татар милләтенә бу эшләрне тәкъдим итәргә насыйп булсын. Чыннан да тарихы белгәннең, тарихын онытканның, үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дип юкка гына әйтмиләр. Без үткәнебезне беләрбез икән, Безнең алда киләчәк булачак, Алла бирса. Зур рәхмәт сезгә, дәвам итәбез. Чираттагы сорау өстән аска, дүртенче сан, биш хәрефтән торган сүз. Ышанычлы кеше. Ышанычлы кешене кем дип әйтәләр? Берәр кеше яки оешма кушуы буенча алар исеменнән эш йөртүче. Дәүләт хезмәткәре дә булырга мөмкин бу. Эльмира ханым. Вәкил. Вәкил. Җавап дөрес, Эльмира ханым, бу бал сезнеке. Афәрин. Алга барабыз, чираттагы сорау өстән аска өченче сан 5 хәрефтән торган сүз. Танылган бер җырда төшеп калган сүзне белергә кирәк. Ак каеннар арасына килгән идем. Җиләккә. Җиләккә очрадың да гашыйк иттең, ялкын салдың йөрәккә. Эх, җиләкле җәйләрнең оныта алмамын ямен, тоямын иреннәреңдә каен җиләге. Афәрин, Динара ханым, җавап дөрес. Без бер баллны тапшырабыз сезгә. Алга барыйк, җәмәгать, чираттагы сорау сулдан уңга. 9 сан, 5 хәрефтән торган сүз. Мишәр, Урмай моңы, Урмай Зәлидә фестивальләре кем исеме белән бәйле дип соравым була. Илмир ханым җавапны яңгырата. Фәрит. Фәрит әфәнде белән җавап дөрес, әлбәттә, Эльмира ханым, бу балда сезнеке. Чувашиянең Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәрит Гыйбатдинов хакында сүз бара. Әйткәнебезчә, инде сөйләгән сүзләребез, аны искә алуларыбыз аның рухына дога булып барып ирешсен. Инде аның эшен дәвам итүчеләр бүген дә бар, Аллага шөкер. Шуңа күрә бу эшләр Дәвамлы булсын. Ә без дәвам итәбез алга таба. Чираттагы сорау өстән аска 10 сан, 6 хәреф. Чуваш халкының яз бәйрәме ничек атала? Илмир ханым. Агадуй. Акатуй дип атала ул. Әйе, сез җавапны дөрес яңгыраттыгыз, Илмир ханым, бу балда сезнеке. Чувашлар белән сез бит инде дус тату мөнәсәбәттә бергә яшисез. Ул менә бәйрәмнәрне уздыруда София ханым да әйтеп киткән иде. Безне чакыралар үз бәйрәмнәренә, татар бәйрәмнәренә барып татарча җырлыйбыз дип. Чынлыкта да бергә-бергә уздыра торгансыздыр бәйрәмнәрне. Ул инде менә шул безнең Сабан туйлар булмасын, аларның бәйрәмнәре булмасын. Күршеләребез урыслар, чуашлар булу. Вот анда барыйк, бергә барыйк. Мин телне, чуаш телен аңлагачтын, миңа кызык. А, димәк, сез чуашча беләсез? Әйе, әлбәттә. Без бит мәктәптә укыганда. Безнең мәктәптә 5 авыл баласы укый иде. Шуның икесе чиста чуаш авыллары киләләр иде. Безнең класста яртысы чуаш, яртысы татар. Безгә безнең мәктәптә укыган чуаш балалары татарча әйбәт беләләр иде. Менә бит. Ә без чуашча белми идек. Вот чуаш телен мин үземнең классташлардан өйрәндем дисәң дә була. Баз, базасы шуннан китте. Менә ничек. Ә, алайса, менә сорыйм әле, чуаш телендә тәнәфес ничек була? Аны төрлечә әйтеп була инде. Ну, бу вакытта тыхтав, кану сүзләре туры килә. Алайса, җәмәгать, бездә тыхтав хәзер. Чөнки без баш ваткычның яртысын шешеп чыктым, бераз гына тукталыш ясап алырга кирәк. Чөнки уенчыларның әлегә күпме балл җыйганын игълан итеп куясы бар. Бер балл иясе Суфия Павлова Файзрахманова. Әлегә 4 баллга ия Хәйдәр Сафиуллин. Һәм әлегә безнең 7 балл иясе Эльмира Баһаутдинова. Икенче яртысына тотынабыз. Чираттагы сорау өстән аска 11 сан, 6 хәрефтән торган сүз. Татлы кондитер әйбере. Татлы кондитер әйбере. Нәрсә ул, Эльмира ханым? Кәнфит. Кәнфит, җавап дөрес. Эльмира ханым бер бар. Рәфил, бу кәнфит сүзе тикмәгә чыкмагандыр. Әйе. Күргәнегезчә, без сезгә шушы башваткыч тапшыруының вәкилләренә, оештыручыларына тәмле, затлы, татлы бүләкләр алып килдек. Безне искә төшереп, бу кәнфитләр белән чәй эчерсез. Бу, димәк, Чебоксар конфетләре. Әйе, әйе. Яхшы, мин инде монда конфетләрнең төрләреннән күрәм. Ә шул исәптән әле монда чабата да балкып тора, әйме? Бу чабата безнең элекке бабайлар кигән. Аны чувашлардан да ул күп булган. Алар төрле тагы тарихка кереп китәм. Бер берсе кара пуртянкалы булган, тагы берсе ак пуртянкалы булган. Кара пуртянкалы вирьяллар булган, и ак пуртянкалылар безнең яктагы чувашлар булган. Алар шулай әйткәннәр, бүленгәннәр ике икегә. Кем ак ни ак чырнаган, алар бай булган. Ә кара чырналган, алар алар бераз ярлырак булганнар. Без укыганда шулай сөйлиләр иде. Әйе, и чыннан да инде әгәр дә сөйли китсәң, монда алып килә башласаң, Чебоксарның кызыл эчле галошларын да алып килергә булыр, я, шулай бит легендарный. Галош дигәндә да ул Чапаевский поселок, завод имени Чапаева. Шунда ясалган галошлар. Ой, аны сата-сата үлделәр кешеләр. Аннары Чапаевский поселок турында әз генә сөйлим әле. Ул Чебоксарның пригород дигән шикелле нәрсә инде хәзер ул. Элек анда болай авыл шикелле иде ул, ә хәзер инде шәһәр шикелле. Анда безнең татарлар бик күп. Менә самый кучка дим инде, шундый кучка шул Чапаевский поселокта. Алар анда династиялар даже. Менә ничә буен, ничә буен шул заводта эшләп, Чапаевскийда торып, анда бик күп татарлар. Если менә без концерт куйганда, безгә менә татарча концерт кирәк, име? Татарча. Чтоб кешене күбрәк җыярга татарларны без ни тырышабыз шул Чапаевский дом культурада шунда җыелып, шунда татарларны җыеп, чәйләр эчтереп, без анда безгә җиңелрәк аларны татарларны җыярга. Берләштерергә. Да, да. Менә шуны сорыйм әле, Суфия апа, тагын бер инде без Ялкын ансамбле турында күп сөйләштек. Менә 15ләп дидегез инде, менә Ялкын ансамблендә татарлар гынамы, татар кешеләре? Татарлар, татарлар гына, но менә хәзер бер, ну, ярты ел бардыр инде. Килделәр урыс кызлар. Ну, кызлар дибез инде без. Мин дә кызлар бит. Дөрес, дөрес. Вот. Шул урыс кызлар килделәр, без әйтәбез, сез урысча җырлагыз, ә без татарча. Все. Хәзер җырлыйбыз, ә без бит бер-беребезне ишетәбез. Безнең репетициядә алар ишетәләр, без аларны ишетәбез. И хәзер бер заман, менә Гүзәл Шакуровна безнең ни руководитель, заслуженный работник культуры, баянист, безнең урыс тоже, урыс кеше Юрий Петрович, тоже заслуженный работник культуры. Шул кадәр матур җырлыйлар, сезнең кызлар, татар кызлары, безнең дә җырласы килә. Менә хәзер икеме, өчме җыр өйрәнеп, прямо хәрефләрен нитеп, прямо нормальный, нормальный итеп, бергә концерт куябыз. Менә ничек, ничек матур. Чыгармы, ничек чыгармы? Ну, тырышабыз инде. Кызлар, безгә тә ладно, но алар тырышалар. Менә шунысы тоже сөенеч. Рус кызлары татарча җырларлык булгач, шул дәрәҗәгә җиткерә алгач, бу ансамбльне бу зур дәрәҗә дигән сүз бит инде. Шуңа күрә милләтебезне кайда да зурлыйк, инде башка милләт вәкилләре дә безнең телебезгә, безнең иҗатыбызга, сәнгатебезгә, мәдәниятыбызга кызыксыну бар икән, алар тарафыннан Димәк, без дөрес юнәлештә дигән сүз әле. Аннары тагын бер-ике сүз әйтәм. Хәзер ансамбльдә җөрибез бит инде, сөйләшәбез җыелгач. Менә сөйләшәләр. Монда мин чуваш татарлары дим инде. Мин мишәрләр димим, чуваш татарлары. Хәзер шул кызлар, значит, это, сөйләшәләр. Менә алма, алма, алма пешердем, алма кайттым, алма ниттем. Бәрәңге. Без уйлыйбыз, без татарлар менә мин Казан татары, анда ни Екатеринбург татары да безнең бар, тагын кайдандыр. Без әйтәбез, ничек, нәрсәләр сөйлиләр, нигә алар, ничек алманы пешерергә, нигә пешерәләр? Мин әйтәм, Гөлҗиян, Гөлҗиян, алма нәрсә ул, нигә пешерәсез аны? Эй, көлеп куйды. Нәрсә көләсең, мин әйтәм, әллә нәрсә сөйлисез. Ул әйтә, алма, бәрәңге ул, бәрәңге. Сез ничек дип әйтә? Мин әйтәм, бәрәңге ул. Юк, бездә алма. Нинди алма? Менә бит кайда, агачта үсә. Ә бу бәрәңге. Менә бездә шулай. Әйе, алар бит бәрәңгене алма диләр, ә алманы бу алма диләр. Әйе. Мин инде ул якның аралашу формасын беләм, чөнки минем үземнең Хәләл җефтемнең әнисе минем өчен теща кеше инде. Мин аны теща дип йөртмим, мин аны тынычлык кышы дип йөртәм. Әйе, минем тынычлык кышым шул яклардан бит. Әйе, озын куакта менә без сөйләшеп киткән идек, шуңа күрә мин аларның сөйләшү алымын беләм. Бергә-бергә башка милләт вәкилләре белән дә дус-тату яшәргә насыйп булсын. Амин. Алга барабыз, өстән аска 12 сан, 5 хәрефтән торган сүз. Өч мәчетле татар авылы. Ул да булса, Эльмира ханым. Урмай. Урмай. Эльмира ханым төймәгә җитез басып куя. Җавап дөрес. Балны тапшырабыз сезгә. Басып өлгерә алмадым. Үземнең туган авылым Урмай авылы. Безнең Урмай авылыннан уна Рәзил э, килде бүген монда. Ул э, безнең исемендән бер э, җыр Бүләк. Бүләк итер. Димәк, Хәйдәр абыйдан музыкаль күчтәнәч, ә ул музыкаль күчтәнәч Рәзил Шәрәфетдиновтан яңгыраячак. Әйдә, без аны сәхнәгә чакырабыз. Мине оныттың димә, яннарымнан син китмә. Талга сандугач кирәк, сиңа дип тибә йөрәк. Белмимен кем кабызды, арабызда учакны. Синең күзләрең кебек, минем янымда чакны. Синең күзләрең яна, минем янымда чакны. Ничек сүндерер икән арабызда учакны? Синең күзләрең яна, минем янымда чакны. Ничек сүндерер икән арабызда учакны? Син бит минем сөйгәнем, тыңла минем көйләрне. Аяз күк кебек зәңгәр, киясең күлмәгеңне. Диңгездә сыман йөзәм мин, сагындым күзләреңне. Кем кабызганын белмимен, күрәм тик эзләреңне. Синең күзләрең яна, минем янымда чакны. Ничек сүндерер икән арабызда учакны? Синең күзләрең яна, минем янымда чакны. Ничек сүндерер икән арабызда учакны? Рәзил Шәрәфетдинов бүген безгә үз иҗатыннан бер җыр тәкъдим итте һәм әлбәттә бу җыр белән Хәйдәр абыйга бер бал алып килде. Алдагы сорау сулдан уңга 16 сан, 5 хәрефтән торган сүз. Өлге, мисал. Тагын бер синоним сүзе бар. Суфия апа? Үрнәк. Үрнәк җавап дөрес. Суфия ханым бал сезнеке. Алга барабыз чираттагы сорау. Өстән аска 13 сан, 5 хәрефтән торган сүз. Юка. Камыр өчен ярты литр әчегән сөт кирәк, катык яки кефир, бер бал кашыгы сода, 2 бал кашыгы тоз, 4 бал кашыгы шикәр комы, 4 йомырка, 5-6 аш кашыгы үсемлек мае. Ага. Җәймә. Җәймә җавап дөрес. София ханым, бу балда сезнеке. Чуашларның милли ризыкларын пешерәсезме? Ошаган ризыклар бар. Мәсәлән? Бик, бик ошаган. Бәлеш. Бәлеш. Бездә бә ит бәлеше. Ит бәлеше. Ит бәлеше. Бездә ит бәлеше. Бәлеш дигәннән. Әйе. Чебоксарга килгән генә вакыт. Ага. Ха, күршеләр яштеләр кунакка. Ага. Э, чыгарганнар бәлеш. Әйе, безнеңчә бәлеш. Безнеңчә бәлеш. Хәзер, Рафил, мин сиңа бер сорау бирмәк телим. Исегезгә төшерәбез, башваткыч уенында яңа кагыйдә. Э, уенчылар миңа бер сорау яңгыраталар. Әгәр дә мин ул сорауга җавапны белсәм, э, мин бер балл иясе булачакмын һәм бу баллны мин үзем теләгән уенчыга тапшыру хокукына ия дигән идем, хәтерләсәгез. Җавабын белмәсәм, миннән музыкаль бүләк. Так, димәк, сорауны бирәсез. Әйе. Димәк, тыңлыйм. Бу күрше белән бик озак э, спорлашканнан соң, мәйтәм, бу бәлеш. Ул үзенекен әйтә. Ул миңа бу бәлешне чуаш телендә нинди сүз белән әйтте? Монда инде уйлап торырга кирәк түгел, чөнки мин менә әле генә үземнең әби белән сөйләшкән сүзләр арасыннан карап чыктым да, хуплый дип атала инде ул. Әйе, дөп дөрес. Җавап дөрес? Дөрес. Барыбер шул ук бәрәңге белән ит эчендә. Бәрәңге белән ит эчендә җавап дөрес һәм Рафил Җәләлиевкә бер балл. А, минем өчен җайлы сорау булып чыкты бу очракта, ләкин менә э, ул яклар белән таныш булмаган кеше өчен чыннан да авыр сорау булып яңгырар иде. Димәк, миндә бер балл, ләкин мин аны бераз гына соңрак тапшырачакмын. Яхшы алга таба дәвам итәбез, җәмәгать. Чираттагы сорау сулдан уңга 19 сан 6 хәрефтән торган сүз. Нәби Дәүли шигырендә, дөресрәге инде ул хәзер җыр, аны барыбыз да җыр дип беләбез, төшеп калган сүзне белергә кирәк. Әй, лилә, лилә, яшьлек юлдашым. Син йөрәгемдә сөю уяттың. Моңланса минем кайгылы башым, җырларың белән мине юаттың. Гармун. Әй, гармун, гармун, яшьлек юлдашым, дип җырлана. Җавабы дөрес, Эльмира ханым, бу бал сезгә. Алга барыйк, җәмәгать. Сулдан уңга 17 сан, 4 хәрефтән торган сүз. Төп бәйрәмнәре уяв, төсләре кызыл, төп аллалары тура, күздән саклаучы агачлары миләш. Чуваш. Чувашлар, җавап дөрес, җавап дөрес, бу балл сезнеке. Алга барабыз, өстән аска 14 сан, 5 хәрефтән торган сүз. Теманы дәвам итәбез без, милләтләр темасын. Мордва халкындагы ике этник төркемнең берсе. Мордва халкындагы ике этник төркем бар. Аның берсе Эрзә дип атала, икенчесе Мукшы. Мукшы җавап дөрес, Эльмира ханым, бал сезнеке. Эх, Хәйдәр абый җитешми калды. Эльмира ханым төймәгә басты. Бер балл. Эльмира ханым, менә инде бик җитез генә төймәләргә басып барасыз сез. Шулай да э, бүген һәрбер уенчы да бик матур э, музыкаль күчтәнәч алып килде. Сезнең тарафтан да берәр музыкаль күчтәнәч ишетә алабызмы? Бер матур шигырь сөйләп үтисем килә. Әнгам Атнабаевның Ул болытлар юктыр инде хәзер. Бала чакта зәңгәр күккә карап, бармы синең уйга батканың? Төрле сурәтләргә керә-керә, зәңгәр болытларның акканын, бармы синең карап ятканың? Ә минем бар. Белмим нигә, Гашыйк идем Болыт бабайга. Ап-ак сакалына ябышам да, китә идем әллә кайларга, менеп җитә идем айларга. Йөри идем йолдызларны учлап, кәнфит урынына өләшеп. Түбән очның усал малайлары карый иде миңа көнләшеп. Тик буйлары җитми, тартып төшерергә болыттан. Ул болытта йөргән чакларымны мин беркайчан да инде онытмам. Ул болытлар хәзер юктыр инде. Язын ташу булып аккандыр, кышын карлар булып бетерелсә, җәен яңгыр булып яугандыр. Ул болытлар хәзер юктыр инде. Юктыр нәкъ мин карап ятканы. Балачакның хатирәсе төсле зәңгәр күктә болыт акканын бармы синең карап ятканың? Нәкъ тә болытларга карап яткан сыман булды шушы мизгелләрдә. Эльмир ханым, зур рәхмәт сезгә. Балачак хатирәсе күз алдына килде. Ә без инде сезгә бер баллны тапшырабыз шушы матур шигырь өчен. Эльмира ханым, бер балл. Шушы шигъри дулкында без алга таба дәвам итик. Чираттагы сорау сулдан уңга 18 сан, 5 хәрефтән торган сүз. Тыйнак, изге мәгънәләренә ия булган хатын-кыз исеме. Эльмира ханым. Суфия. Әй, моны инде Суфия ханым үзе кайчаннан бирле карап тора. Неужели минем исемне монда язып куйдылар икән дип шаккатып. Менә тыйнак инде. Исеме җисеменә туры килгән бик тыйнак кына төймәгә дә басмыйча бу балны сезгә тапшырабыз. Эльмира ханым, кабул итеп алыгыз. Алга барык, җәмәгать, өстән аска 15 сан, 5 хәрефле сүз, татар халкы йоласы. Татар халкының бер йоласы. Менә шушыны җыю йоласы дип сөйләшәләр инде аны. Килен кешенең уңганлыгын, дәрәҗәсен күрсәтә торган йола. Килен кешенең. Эльмира ханым. Бирнә. Бирнә, җавап дөрес. Бал сезнеке. Без сезнең белән инде иң ахыргы сорауга да килеп җиттек. Сулдан уңга 20 сан, 6 хәрефтән торган сүз. Техник җайланма. Техник җайланма. Машина. Машина, Эльмира ханым, бу балда сезнеке. Башваткычның барлык сорауларына да җавапны таптык. Инде менә хәзер башваткыч уенының иң рәхәт мизгелләренә дә килеп җиттек. Ул да булса бүләк тапшыру мизгелләре. Шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, башваткыч уены Татарстан Яңа Гасыр каналында бүләкләр өләшүче бердәнбер тапшыру. Хөрмәтле уенчылар, инде нәтиҗәләрне игълан итәр вакытта килеп җитте. Ләкин нәтиҗәләрне игълан иткәнче, миндәге бер балл хакында онытмаска кирәк. Мин ул баллны үзем теләгән уенчыга тапшыра алам. Һәм мин инде уйладым, уйладым да, бу балымны Суфия ханыма тапшырырга исәпләп торам. Сез каршы булмассыздыр дип уйлыйм. Шуңа күрә, Суфия апа, минем балл сиңа бүләк, кабул итеп ал әле. Димәк, җәмәгать, бүгенге нәтиҗә менә болайрак. 5 балл иясе Суфия Павлова Фәйзрахманова. 7 баллга ия булды Хәйдәр Сафиуллин. Һәм инде бүгенге уеныбызның җиңүчесе 16 балл иясе Эльмира Баһаутдинова. Бүләк киштәсе янына сезне чакырып алам, Суфия ханым. Рәхим итегез. О, шарыбыз менеп китте һәм инде ул безнең килеп төшә. Бишенче санга. Суфия ханым, бишенче номерлы сан астында бик тә кирәкле җиһазларның берсе ансамбльдә костюмнарны үтүкләп җибәрер өчен бер дигән ярдәмче булачак. Шуңа күрә сезнең кулларга тапшырам. Татарстан Яңа Гасыр каналыннан кабул итеп алыгыз. Рәхмәт. Сәламнәр бирәм. Совхозда бергә үскән Асия Дусмеева, Зөләйха Зиганшина, Сахалинда Венера Гаврилова, Нижнекамскида Асия Мусина, Чистай шәһәрендә Шамсынур Гареева. Барлык белүчеләргә, мине таныганнарга, мине искә алганнарга бик зур миннән сәлам. Янәшәмә чакырам, Хәйдәр әфәнде, сез не рәхим итегез. Ага, шарыбыз менеп китә һәм килеп төшә 8 санга. Хәйдәр әфәнде, 8 номерлы сан астында ир җегетләр өчен бик кирәкле һәм файдалы әсбап дип әйтер идек җиһаз. Бу инде менә шушы сакал мыекларны гел тәртиптә тотар өчен сезгә бик зур ярдәмче булачак һәм сез аны башваткыч тапшыруыннан дип кабул итеп алыгыз. Рәхим итегез. Рәхмәт сезгә бик зур. Үземнең сәламнәремне белдермә телим Чувашия татарларына, бар э, татарларга, бар мөселманнарга. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алла сезгә саулык, ларыгызны сакласын, эшләрегезне уңдырсын. Амин, амин. Эльмира ханым, уеныбызның җиңүчесе буларак, сезне чакырам янәшәмә, рәхим итегез. Иң күп балл җыйган уенчы, уеныбызның җиңүчесе, ул бүген сез һәм сезнең кулларга шушы махсус сайланган бүләк тапшырыла, ул да булса үз пешергеч, кабул итеп алыгыз. Уенның кагыйдәләрен тагын да бер кат искә төшерәбез. Уеныбызның җиңүчесенә супер уен тәкъдим ителәчәк дигән идем мин. Димәк, супер уен сезгә тәкъдим ителә. Сездән мин Уңай җавап көтәм. Уйныйбызмы? Шушы минем эшне җиңеләйтүче бүләкне алуыма бик шат. Килгән машинабызга утырып кайтып, шушы бүләкне өйгә җиткерүе үзе ни тора. Супер уеннан баш тартам. Кызганыч, әлбәттә, сезнең белән супер уен уйнау теләге бик зур иде. Ләкин без инде сезнең җавабыгызны кабул итәбез. Димәк, сез уеннан, супер уеннан баш тарттыгыз. Ә без сезне шушы матур җиңүегез белән котлыйбыз. Үземне иң беренче рәхмәтемне шушы тапшыруга безне танытырга алып килгән Чувашия автономиясе җитәкчесе Сафиуллин Хәйдәр Абдулбари улына җиткерәм. Э, тагын үземне шушы икра зәңгәр экраннар алдында минем өчен җан атып утыручы минем иң кадерле әтием белән әниемә, мине таныган барлык классташларыма, якыннарыма, туганнарыма, иремә, малайларыма, оныгыма, киленемә бик күп кайнар сәлам. Хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм уенчылар, башваткыч уены бүгенгә тәмам. Татар халкының нигезе көчле, чөнки аның таянырлык тарихы бар. Ә халык бер бөтен булып яшәгәндә, аның киләчәге өметле. Менә шушы нияттә без сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз һәм киләсе башваткыч тапшыруында очрашканчыга кадәр дим сезгә!